Одни органы, другие грунтовые. Содержит историю всех племен жителей мира. В этих пропусках, возможно, должно было быть окончательное название работы. Отсутствие имени того, кто дал приказ, показывает, что составитель еще не знал, кого указать. То есть получается, что рукопись не до конца завершена или написана во время смены правителя. Некоторые имена Шуайб Ашгана написаны красным, некоторые черным. Возможно, красным выделены более важные личности, так как красным также выделяется слово в слове пророку Мухаммаду и другим пророкам аяты из Корана. Который имеет 1400. Менә бу форумның гомум максатын инде татарларның эшеннән дә варислары икән күрсәтер өчен ул безнең фәнни берәр максат бар мы? Ну, әлбәттә, бу татар белән дә бәйле, ләкин татар белән генә чикләнеп булмый. Ул бит Алтын Урда чорында күп халыклар яшәгән, бу күп халыклар шуннан чыккан Алтын Урдадан дип әйтеп була. Ну, Үзбәк хан исеме аның менә Үзбәк халкына күчкән. Шуңар инде Рәсәйне карасак, Рәсәй тарихын Алтын Урдасы санап булмый. Шуңар монда төрле максатлар тора, ләкин безнең өчен инде менә бу Евразияның тарихында өйрәнгәндә без Алтын Урдасы саны аңлый алмыйбыз. Монда берничә максат һәм иң беренче инде теге татарга калган. Менә бу форумны оештырганда Кембриджтан ярдәм килгән дигез, шуны туры сөйләп китмәссез икән, нинди өлкәләрдә хезмәт итәсез, нинди чыганаклар белән хәлдәсез? Ну, алар иң беренче теге нумизматлар. Шуңар алар кызыксына шул юнәлеш белән һәм безгә дә кызык. Алар да бит Британиядә бик күп җыелган төрле тәңкәләр, төрле илдән, аларның яхшы галимнәре бар. Шуңар безгә менә бу әле без Кембридж белән эшләгәннең юк идек бүгенге көндә хәтле. Менә бүген инде без алар белән бергә һәм бүтән галимнәр белән Украина, Казакстан инде Рәсәйне әйтәсе дә юк, без инде электә очрашкан күп мәртәбә. Шулар белән бергә нумизматиканы генә яңа күзлектән карыйсыбыз килә. Соңгы еллар менә бу Совет чорында бик үк яхшы өйрәнмәделәр Алтын Урданы, нумизматиканы, айрым-айрым галимнәр генә. Менә хәзер кирәк инде ничектер менә булай киңрәк карап, бөтенсен туплап бер урынга, бәлки үзебез әле китапта бастыра аларбыз, менә бөтен акча ничек сугылган, ул финанс системасы Алтын Урданың бик яхшы дәрәҗәдә иде. Искиткеч, ул урта гасырлар өчен инде алай чагыштырып та булмый бөтен илләр белән. Шуңар бөтенсенә без торгызсак, күрәйдек ничек халык яшәгән, ничек сәүдә иткән, ничек дәүләтчелек килеп чыккан, пәйда булган, үскән. Считал поступление этих людей на службу королю как помощь посланию Божьим провидением. Правителем Улуса Джуши. Он там называется